9 май һәрберебез өчен иң мөһим даталарның берсе. Быел без җиңүнең 76 еллыгын билгеләп үтәбез. Кызганычка каршы, Бөек Ватан сугышы шаһитлары саны да елдан-ел кими бара. Без шулай ук киләчәк буыннарда миллионлаган гомерләрне изгән куркыныч вакыйгалар турында кан коюны чагылдыручы әсәрләр буенча беләчәкбез. Бу теманы яктырткан барлык фронтовик әдәбиятчыларга аерым хөрмәт. Шундый авторларның берсе Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков. Үз китабында авыр сугыш вакыйгаларын чагылдырган милләттәшебез белән бәйрәм алдыннан Гөлдәр Хафизова очрашып кайтты. Журналистлык эшчәнлеге миңа Бөек Ватан сугышы ветераннары турында күп төрле сюжетлар, аерым программалар эшләргә мөмкинлек бирде. Әмма аларның күбесе сугыш елларын искә алырга тырышмады. Аларга сугыш хатирәләре, аеруча аның турында язуның ни дәрәҗәдә авыр булуын күз алдында да китереп булмый. Бу куркыныч вакыйгалар турында без күбрәк фронтовик язучыларны китаплары буенча беләбез. Калугадан Берлинга кадәр Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков беренче проза әсәрен шулай атады. Чөнки мин Калугадан башландым, Берлиндә бетте сугышым. Сугышка кадәр Әхмәт Мәхмүт улы Рафиков Татарстанның югары татар майнасы авылы мәктәбендә тарих һәм география укытучысы булып эшләгән. 42 елның 30 май көне экзамен алып отырганда сәгать 2-дә поездка китереп бирделәр. Шул икенче көнне киттем, җәяүләп барабыз. Яктан мана бу яктан да аталар. Еракта түгел. Бу яктан да аталар, алда да аталар. Иҗара сөйләшәбез инде, бездә мишку кап керәләр. Мине шунда ук элемтә бүлегенә алдылар дип дәвам итә үзенең хатирәләрен ветеран. Башта телефончы була. Аннары дивизиядан алдынгы фронтка хәрби бойрыклар, корреспонденция ташый. Булачак җиңү өчен үзен курбан итәргә әзер булып биремнәрне үти. Әхмәт Рафиков повесть хатирәләрендә фронтта беренче көннәрдән алып, туган ягына кайтканчы күргән кичергәннәрен сүрәтли. Уже сугышта вакытта ук, фронтта ук язгалап барайым. Falan şəhərini şunda aldıq, falan yerə şulay buldu, falan yerdə falan ittəş bildi. Buna şularını yazıb baraydım. Niçik bulğan, niçik ütkən şulay yazarğa tırıştım. Әлбәттә, ул катнашкан 3 еллык кан койгычта күргән һәм кичергәннәрнең күбесе китапка кермәгән. Безнең командирыбыз Бактизин дигән кеше иде. Шул һәлак булды 15 августта 43 елның. Менә шул һәлак булгас, аның орнына украинец дип атала фамилиясе. Украинец. Менә шул 800 кешене шунда тауга үргә менарыга нитеп, назмер итеп 800 кешене этте. Аны шул көнне снимать иттеләр, конечно. Башка җиргә куйганнар. Сугыштан соң күрдем мин аны. Белоруссияны һәм Польшаны азат итүдә катнаша, яралана, госпитальдән соң сугышның 60-нчы укчылар дивизиясендә дәвам итә һәм аның составында Берлинны штурмлый. 1945 елның 29 апрелендә авыр яралана. Җиңү көнен ул госпитальдә каршы ала. Анда 7 ай дәваланып, туган ягына 45 елның октябрендә генә кайта. Кайту белән мөмкин булмады. Укытучы хезмәте бик авыр иде ул елларда. Шуның өчен пенсиядә чыгу белән икенче көнне тотындым шул хәлгә язарга. Шуны яза башлагастан 70-нче елларда берничә мәртәбә безнең исән калган дивизия солдаттарын 39 кеше идек. Җыелып, стрелялар булды. Менә шул стрелялардан инде без план төзедек, нәрсәләр язарга, анарсын картасын төзедек сугыш юлының. Аның хатирәләре мәкалә буларак башта гәзиттә басыла. Мөхәррияттә аны дәвам итүен сорыйлар. Бу китапны ветеран 2 тапкыр язган. Татар телендә һәм рус тәрҗемәсендә бастыра.
Әхмәт Рафиков үз китапларын Чиләбегә эш сәфәре вакытында Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка, өлкә губернаторы Алексей Тексерга бүләк итте. 1973 елда Көньяк Уралга күчеп килгән ветеранның иҗади һәм иҗтимагый эшчәнлеге аеруча активлаша. Шигъри китаплар нәшер итә. Төбәкнең шәһәрләренә һәм районнарына очрашуларга бара. 104 яшьлек ветеранның әле дә хәтере яхшы. Ул үзен карап, үзенә бөтен эшләрне эшли. Әле дә шулай. Аралаша, балалар килә, мәктәпләрдән балалар безгә киләләр. Элегрәк үзе барып йөри иде. Калугадан Берлинга кадәр китабы документаль әсәр. Аны авторы Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Рафиков башка фронт язучылары кебек кан коены күрмәүчеләр өчен язган. Сугышның хакыйкатен белсеннәр, аннан кайтмаганнарны искә алсыннар өчен. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар.